Регинаида mı? Әти, басына яқшы ма? Таң атқанда баланарға сөйледім сірлерімні. Балын шәшәкләре аңлый минем күңелләремне. Таң атқанда, ай батқанда күңел яшәрә икән, кабатланмый гомерләр дип күзләр яшьләнә икән. Таң атқанда, ай батқанда күңел яшәрә икән, кабатланмый гомерләр дип күзләр яшьләнә икән. Таң атқанда офыкларга моңнар булып уралдым. Шишмәләрнең агышыны да яшьлектәге җырларым. Таң атқанда, ай батқанда күңел яшәрә икән, кабатланмый гомерләр дип күзләр яшьләнә икән. Таң атқанда, ай батқанда күңел яшәрә икән, кабатланмый гомерләр дип күзләр яшьләнә икән. Таң атқанда елгаларда дулкын булып шауладым. Ярга бәрелгән дулкында изгеләнде җаннарым. Таң атқанда, ай батқанда күңел яшәрә икән, кабатланмый гомерләр дип күзләр яшьләнә икән. Таң атқанда, ай батқанда күңел яшәрә икән, кабатланмый гомерләр дип күзләр яшьләнә икән. Таң атқанда, ай батқанда күңел яшәрә икән, кабатланмый гомерләр дип күзләр яшьләнә икән. Таң атқанда, ай батқанда күңел яшәрә икән, кабатланмый гомерләр дип күзләр яшьләнә икән. Кабатланмый гомерләр дип күзләр яшьләнә икән. Sizleki mi? Hayır. Abısı? TMTV. Bir қолыңны бірге өтейік ұзын ғұмыр юлларын, бір-бірі бізге бағышлап саф мәхәббәт жырларын, бір-бірі бізге бағышлап саф мәхәббәт жырларын. Қауыштырды жырлы дүния жырларында сен генә, жырлый, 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 яратам сені генә. Қауыштырды жырлы дүния жырларында сен генә, жырлый, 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 яратам сені генә. Елмайып көліп яқтыртсақ бұлытлы күннәрді дә, сөю йылдызы нұр сибәр қараңғы түннәргә дә, сөю йылдызы нұр сибәр қараңғы түннәргә дә. Қауыштырды жырлы дүния жырларында сен генә, жырлый, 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 яратам сені генә. Қауыштырды жырлы дүния
жырларымда сен генә. Жырлый, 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 жырлый яратам сине генә. Жырларымда сен генә. Бир колыңны бергә үтик матур гомер юлларын. Назлы җырлар тибрәндерсен күңелебез кылларын. Назлы җырлар тибрәндерсен күңелебез кылларын. Кавыштырды җырлы дөнья җырларында син генә. Җырлый, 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 җырлый яратам сине генә. Кавыштырды җырлы дөнья җырларында син генә. Җырлый, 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 җырлый яратам сине генә. Жырларымда сен генә. Жырлый, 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 жырлый яратам сине генә. Кавыштырды җырлы дөнья җырларында син генә. Җырлый, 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 җырлый яратам. Кавыштырды җырлы дөнья җырларында син генә. Җырлый, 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 җырлый яратам сине генә. Кавыштырды җырлы дөнья җырларында син генә. Җырлый, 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 җырлый яратам сине генә. Яратам сине генә. Яратам сине генә. Жырларымда сен генә. TMTV. Король Лев, Тимон и Пумба, Том и Джерри һәм башкалар. Әлеге мульт персонажларны кем яратып карый? Шушы сорауга җавапны киләсе тапшыруда белерсез. Чәршәмбе, кичке 7, Топ клип. TMTV. Һәр көн миңа назлап дәшә иртә. Искән чакта җылы назлы җилләр, сиңалар силикән милләр. Сөям дия сиңа искән җилләр, сөям дия мин дә сөям җүләр. Тұрсам мин юксынам, синнән башка дөньям буш заман. Яратам мин синең көлүеңне, яратам мин мине сөюеңне. Искән чакта җылы назлы җилләр, сиңалар силикән диләр. Сөям дия сиңа искән җилләр, сөям дия мин дә сөям җилләр. Искән чакта җылы назлы җилләр, сиңалар силикән диләр. Сөям дия сиңа искән җилләр, сөям дия мин дә сөям җилләр. Сөям дия сиңа искән җилләр, Сөям дия мин дә сөям җилләр. TMTV. Филипп Киркоров яисә Салаватмы? Салават яисә Киркоровмы? Әлбәттә, Салават. MTV каналында татар эстрадасының метры Салават Фатхетдинов концерты. Мондый тамашаны карамый калырга мөмкин түгел. Җомга кичке 8 концерт залы. Соңлама. TMTV.
TMTV. Яраткан җырчыгыз Эльмира Сулейманова сезнең шәһәрдә. 29 сентябрь Кушнаренкова, 30 Иске Калмыш, 1 октябрь Бакалы, 2 Чикмагуш, 3 Шишмә, 4 Языкова, 5 Иглина, 6 Кармаскалы, 7 Тулбазы, 8 Красноусольск, 9 Мәләүз, 10 Шарлык, 11 октябрь Баулы. Корстон представляет 29 сентября. Страстный похититель женских сердец, певец Авраам Руссо. Подробности 279 30 79. Запрещено для детей. TMTV. Язган икән сагышларга уралырга, әлдә сагынып чыгам синең юлларыңа. Китсәң дә син гаепләргә хакларым юк, рәхмәт кенә әйтеп калам булганыңа. Син икән ул гомеремә сөяр кешем, син икән уяндырышым, кидерүшем. Моңнар булып урын салдың йөрәгемдә. Син икән ул берәү генә. Син икән ул гомеремә сөяр кешем, син икән уяндырышым, кидерүшем. Моңнар булып урын салдың йөрәгемдә. Син икән ул берәү генә. Югалмасын сагынулар әйдә калсын, килми әле сине бердә онытасым. Әсәрләнеп әлдә шулай сагынудан, сине гомергә мине мәхрүм ит алмасын. Син икән ул гомеремә сөяр кешем, син икән уяндырышым, кидерүшем. Моңнар булып урын салдың йөрәгемдә. Син икән ул берәү генә. Син икән ул гомеремә сөяр кешем, син икән уяндырышым, кидерүшем. Моңнар булып урын салдың йөрәгемдә. Син икән ул берәү генә. Йөрәк дип сабырлыклар табып кына, сусап яшим карашыңа, тавышыңа. Өметсезгә сөюләрдә бәхет икән, берәүләргә насыйп түгел анысы да. Син икән ул гомеремә сөяр кешем, син икән уяндырышым, кидерүшем. Моңнар булып урын салдың йөрәгемдә. Син икән ул берәү генә. Син икән ул гомеремә сөяр кешем, син икән уяндырышым, кидерүшем. Моңнар булып урын салдың йөрәгемдә. Син икән ул берәү генә. Син икән ул берәү генә. Бу көздә яратыгыз һәм яратылыгыз.
Быйыл фасылында бір не эшләп булмый. Туғаным, біз туғаннар бүрік нәсілден. Сен матарда көңіл, сенің білән жеңіл, туған болғаш рахат яшәргә. Яры әлі, сен бар, яры әлі, мен бар, Михал туғаным деп яшәргә. Uzak görüşmesek, haller bilişmesek, yüreğerini bilmimin işlerge. Yarı yeli, sin var, yarı yeli, min var, Mihal tuğanım deyip yaşarge. Uzak görüşmesek, haller bilişmesek, yüreğerini bilmimin işlerge. Seni benim türegim, min senin türegin. Yaşasakça türlü türekte, gülüş yaşagın kıya, jimirle kıya, doğan yaşı her şey yürekte. Yarı yeli, sin var, yarı yeli, min var, Mihal tuğanım deyip yaşarge. Uzak görüşmesek, haller bilişmesek, yüreğerini bilmin işlerge. Әлбәттә, һәр вакытта да шулай итеп туганнарча яшәргә язсын, дуслар. Туганнар бер-беребезне онытмый, бер-беребезне кадерлик. Бу дөньялар 3 тиенлек булса да, бер генә яшибез, бер агайлы яшәргә кирәк. Бергәләп, яры яле, син бар, яры яле, мин бар, Михал туганым дип яшәргә. Uzak görüşmesek, haller bilişmesek, yüreğerini bilmimin işlerge. Yarı yeli, sin var, yarı yeli, min var, Mihal tuğanım deyip yaşarge. Uzak görüşmesek, haller bilişmesek, yüreğerini bilmimin işlerge. Uzak görüşmesek, haller bilişmesek, yüreğerini bilmimin işlerge. Birge soyma bir yaşarga nasip etsin Xudoy, avurtmag'i sirlamag'i salomat bo'ling'iz. TMTV.
Кушка ялгызым калып килмиш ул көйүнәсем. Ал яран гүл яран, ялгыз калу хаяман. Ал яраннар кебек мин сагыш утында янам. Ал яран гүл яран, ялгыз калу хаяман. Ал яраннар кебек мин сагыш утында янам. Ал яраннар кебек мин сагыш утында янам. Ал яраннар кебек мин сагыш утында янам. TMTV. Акча, танышлар, яйсә талантмы? Артист булу жеңел кәсеп, яйсә зур тырышлыкмы? Кастингта кемнәргә уңыш елмаерга мөмкин? TMTV каналы һәм Барс Медиа оештырган кастинг ничек үткән? Барлык сорауларга җавап бирербез. Якшәмбе, кичке 7, шоу без TMTV. TMTV. Йөрәгем ялгыз түгел, төннәрем айсыз түгел син. Сөйгем син җаным. Йөрәкне яндырасың, үзеңдә сагынасың син. Бәхетем син ярым, гомерем син. Син булганга җырлый күңелем көннәремне. Бар яктысын сиңа бирермен йөрәгемдә. Кайтаваз бар сиңа бер сүзем күңелемнән. Чыкма минем мәхәббәт гөлем. Юлларны гизәрмен мин, чәчәкләр өзәрмен мин син. Сиңа диеп җаным. Бәхтебез сүнмәсен һич, юлыбыз бетмәсен һич мин. Янымда гел ярым, гомерем син. Син булганга җырлый күңелем көннәремне. Бар яктысын сиңа бирермен йөрәгемдә. Кайтаваз бар сиңа бер сүзем күңелемнән. Чыкма минем мәхәббәт гөлем. Гомерем син. Син булганга җырлый күңелем көннәремне. Бар яктысын сиңа бирермен йөрәгемдә. Кайтаваз бар сиңа бер сүзем күңелемнән. Чыкма минем мәхәббәт гөлем. TMTV. Inде barысы да үткәндә гомер юлы. Рәхмәт сиңа авыр чакта, сүздең
yanlarımda. Dillerine yazılsa da ömrüm kitabına, yaşarızı bakıp bitur, sen bulsan yanlarımda. Mehabbetten Gülden ışık yerinde Yukarıda yıptalık Yükleşken günlerde Diller gününe yazılsa da ömrüm kitabına yaşarızı bakıp bitur, sen bulsan yanlarında. Yalnız hatalardan ağlarsız bulunur yaşar. Ömür yılları bir kısma yaşayırken yaşlar. Diller gününe yazılsa da ömrüm kitabına yaşarızı bakıp bitur, sen bulsan yanlarımda. Diller gününe yazılsa da ömrüm kitabına yaşarızı bakıp bitur, sen bulsan yanlarımda. Yaşarızı bakıp bitur, sen bulsan yanlarımda. Sen bulsan yanlarımda. Yaşarızı bakıp bitur, sen bulsan yanlarımda. TMTV. Француз Жульені білен татар таш қабағын қушқаш нинди ризық келіп шығарға мүмкін? Минем жауап бик тәмле һәм туклыклы рецепт. Бу атнада безнең аш-су бүлмәсендә яршаллы кунаклары. Композитор, җырчы Гөлназ Закирова һәм җырчы композитор Ринас Әхмәтов. Шимбә көндезге сәгать 11-дә TMTV каналында тәмле көрәш карыйбыз. 16+. TMTV. Һәр бер хуҗабикәнең үз сире, үз линиясе. Гармониядә бул. Яктылыкка омтыл, палитра белән уйна. Яңалык эзлә, үз линияңне сайла. Традицияләрне сакла. Кукмара, ышанычлы, сыйфатлы, якты, төрле төсле. Вакыт белән сыналган савыт-саба. Юлларыма каршы чыкма, утларына пешерсең. Сөю канатларым дисә, гашыйк булса нишләрсең? Гашыйк булса нишләрсең? Юлларым урау, юлларда төрле юрау, юраганнар юш килә, палышу көне бел.
Күз жетті деп мұңсыланып отыраға керек ме? Күзінің өз матырлығы бар. Тыйымтегі да сары күз. Бала шаққа бір қайтымды, хыялымда адашымды. Бәдейі мәкиетлерін барлымды тағым бір қат. Шәһәр тауышынан туйып, ауылым инеші буйым. Ялғызым ғына өтәм мен қарт еңгілер сана. Су бойында кім ері, негәдір мені көрмей. Зур күкірәклі су анасы хаман тараған ізли. Ярақ түгел орманда, уянай туғанда. Бақадырдай шуралелер күті-күті ойнарға. Инеш бойы қамышларым, сайысқанлар тауышларым. Ауылымның жылы желін кішкенне баққа күлім. Убырлы баршып юғалған, Үгекі соқмағын салған. Қорқыныш қара ұрман сағынып қайттым бүгін. Көкте йылдыз себілген, темір қазып жебеген. Йылдызлар арасында тек бұлытлар паша желден. Кімдір хазина күнген, шоңамы башын иген. Менің қартымында дейіп ұтыр аялғыз имен. Шифалы суын ішерге, тізләні бізге шешмәге. Абаға шәшек атқан күн бойы күтіп қалам. Қартимәнге келіп қонған, ябалақта ойға шуңған. Ол да мен әйтәсімін қайттыңмы деп балам. Су бойында кім көрей, негәдір мені көрмей. Зур күкірәклі су анасы қаман тараған ізли. Йырақ түгел орманда, уянай туғанда. Бақадырдай шүрәлелер күті-күті ойнарға. Көкте йылдыз себілген, темір қазып жидіген. Yıldızlar arasında dik bulutlar paşa jilden. Kimdir hazine күнген, şoňamy başyn igen. Meniň kartymynda dyýyp utur aýalgyz imen. Meniň kartymynda dyýyp utur aýalgyz imen. Kaygılarımı unutup gitkenге qaytyp kilem. TMTV Жырла Оки. Кызыклы уйыннар, талантлы уйынчылар һәм сезгә таныш алып баручы Рифат Зарипов. TMTV телеканалының иң рейтинглы тапшыруы Жырла Оки. Шимбә кич сезнең экраннарда. Карамый калмагыз. TMTV Müslüman йылалары буенча туй. Корстында хәләл меню. Йыласына туры китереп зал бизәү. Туй банкетына заказ биргәндә яңа өйләнешүчеләр өчен номер бүләккә. Тулырак мәгълүмат 279 32 22 номеры буенча. Сайрап
Багышта сағына Бір-бірлерін сүйгенлеріні Неге язмыш айыра Сайрый микен, йылый микен Бақшамдағы сандуғаш Ұнытылар жеңіл түгел Шын еректен яратқаш Ұнытылар жеңіл түгел Шын еректен яратқаш Күз қарашыңнан аңлашып Яшәуләргә ни җитә Вакыт безне көтеп тормый Гомер үтә дә китә